Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатинолга тоба кайбер темалар турында. Машиналарда яки самолетларда түгел, а теплоходта Мәскәү медиклары балаларга адреслы ярдәм күрсәтәләр. 10 еллардан соң авария хәлендәге подъездлар ниһаять тәртипкә китереләчәк, сүз кайсы йорт турында бара. Соңғы тәүлектә Татарстанда яшәүче 45 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шулда узган тәүлектә коронавирусның тагын 3 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 8 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 25856 очрагы билгеле. Аларның 22595 терелгән, 36-сы узган тәүлектә. Бигеш аэропорты 10 сентябрьдан Мисыр белән турыдан-туры авиалемтәне ачам. Учышлар Хургада һәм Шарм-эль-Шейхта башкарылачак. Сәфәрне планлаштырганда гамәлдәге виза кагыйдәләре һәм илгә керү шартлары турында мәгълүмат белән игътибар белән танышырга кирәк дип хәбәр ителә. Исегезгә төшерәбез, августта Росавиация Бигештән Мисырга очышларга рөхсәт алган пассажирлар исемлеген киңәйтте. Машиналарда яки самолетларда түгел, а теплоходта Мәскәү медиклары Россия шәһәрләренә йөри һәм тумыштан йөрәк авырулары, күрү һәм ишетү сәләте бозылудан интеккән балаларга адреслы ярдәм күрсәтәләр. Теплоход Алабуга ярына да барып җитте, белгечләр белән очрашуга чаллар да килделәр. Сәламәтлек дулкыны акциясы кысаларында Мәскәүнең әйдә баручы үзекләреннән табиблар теплоходка утырды. Алабуга ярында Россия башкаласы белгечләрен балалар белән әти-әниләр көтә иде. Маршрут Кама һәм Идел елгалары буйлап уза, исемлектә Россиянең 9 шәһәре кергән. У него сейчас 3-4 степень потери слуха. Почему, не знаю. У нас выяснилось 8 лет, что у него была опухоль мозга. Неправильно, с 1,5 лет был диагноз, у нас была эпилепсия, вследствие эпилепсии, видимо, глухота. Надо ли протезирование делать ему или нет уже в таком возрасте, ему 11 лет, 12 будет. Еще какое-то мнение получить от специалиста. Заболевания с 7 лет начались по эндокринологии, то есть стоим на учете, да. А от сегодняшней встречи с врачами чего ожидаете? Чтобы в дальнейшем лечение какое-то было продуктивное назначено, потому что девочка растет все-таки. Пациентлар исемлеге алдан ук әзерләнгән, ата-аналар белән бергә әйдәүче белгечләрдән җирле табибларда консультацияләр алды. История проекта началась в 2006 году. На первом так называемом докторском теплоходе была бригада врачей только из Бакулевского центра. Сейчас теплоход – это практически многопрофильная клиника на воде. В акции традиционно участвуют 6-8 федеральных медицинских центров. 15 ел içində сәламәтлек дулкыны Россиянең барлык судны йөрүшле елгалары буйлап диярлек, хәтта Кара диңгез яры буйлап та узган. 12 меңнән артык бала тикшерелгән һәм консультацияләр бирелгән. Бу ел соңгы нокта исә Түбән Новгород булачак. Лилия Гатина, Русланбек Мухамметов, Айдар Мусин, яңалыклар. 10 еллардан соң 51-01 йортыннан авария хәлендәге подъездларны ниһаять тәртипкә китерәчәкләре, шуларның күп санлы шикаятьләре буенча шәһәр прокуратурасы суд аша башкарма комитетка аларда ремонт үткәрүне йөкләде. Безнең төшерү төркеме йорттагы хәзерге хәлне белеште. Подъезд авария хәленә 15 ел элек килде дип сөйли бирдә яшәүчеләр, җимерелү сәбәпле чалларны күчерделәр. Буш фатирлар кышын туңды, чөнки аларда җылылык өзелде. Кешеләр яши торган фатирлар белән дә шул ук хәл булды. Везде сделали ремонт, а до нашего дома все обещают каждый год, очередь никак не доходит. А капитальный ремонт здесь вообще поможет? Капитальный ремонт, если посерьезнее отнестись, наверное, поможет. Самый плохой, видно, так сказать, дом. Самый длинный. Капитального ремонта, я так понимаю, здесь давным-давно не было? Не было. Тут надо, если разбирать полностью, убирать. Ремонт здесь уже ни к чему? Нет, по-моему, нет. И вот тут 7 подъездов, если надо разбирать, говорит, 7 подъездов надо разбирать. Полностью если делать. Әле 2006 елда ук башкарма комитет карары нигезендә 38 һәм 39 подъездларның 17 фатиры яшәү өчен яраксыз дип табылган һәм анда яшәүчеләр күчерелгән. 2016 елда фундаментны ныгыту буенча төзелеш эшләре башкарылган. Ул вакытта бирле күченү мәсьәләләре күтәрелмәгән.
В течение 15 лет вопрос аварийного состояния подъездов номер 38-39 указанного дома остается нерешенным, в связи с чем прокуратура города в Набережно-Челнинский городской суд направлено исковое заявление об обязании исполнительного комитета города Набережной Челны провести работы по ремонту аварийных подъездов номер 38-39 жилого дома 18/99 по улице Татарстан города Набережной Челны и привести их в состояние, пригодное для проживания граждан. Әмма йортта яшәүчеләр ремонтка инде өметләнми. Аларның сүзләренә караганда, тәртипкә китерүгә караганда, бу очракта бинаның бер өлешен сүтү яхшырактыр мөгаен. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Татарстан Республикасы Роспотребнадзор идарәсе Чаллыда шәһәр эшкуарлары өчен бердәм ачык ишекләре көне үткәрәчәк. Бүлек белгечләре җирле бизнеска ведомство компетенциясе кысаларында консультация биргә әзер. Чара 9 сентябрьдә 12-дән 16 сәгатькә кадәр Низаметдинов урамы 14-нче йорт 3-нче кат адресы буенча узачак. Кабул итү 32-05-99, шулай ук 32-06-00 телефоннары аша алдан язылу буенча башкарылачак. Бер сатып алу белән өстәлне бизәргә һәм иммунитетны ныгытырга мөмкин. Елның бу вакытында хәтта иң нык организмга да витаминнар кирәк. Бигрәк тә бу быелгы эпидемия шартларында мөһим. Сәламәтлекне сакларга, шулай ук өстәлне баетырга Камчатка ярларыннан уылдык һәм балык ярдәмгә килә. Диңгез деликатесларын Green сәүдә үзәгендә сатып алырга мөмкин. Яхшы сыйфатлы, сусыл, иң мөһиме файдалы уылдык һәм Камчатка балыгы ярминкә күргәзмәсендә ерак көнчыгыш ярларынан деликатесларның киң ассортименты тәкъдим ителә. Барлык продукциядә яхшы сыйфатлы балык, зирек, чия һәм имән агышларын яндырып, табигый юл белән ысланган. Мы решили вас порадовать морскими деликатесами. Как раз укрепляет иммунитет. Она очень полезна, богата витаминами, аминокислотами. Дикая рыба, она очень полезная, очень вкусная. Всем советую. Чавычы һәм ак балыкның тәме хәтта таләпчән сатып алучыларны да гаҗәпкә калдырачак. Күргәзмәдә шулай ук витаминнар һәм минералларга бай булган табигый кызыл уылдыкта сатып алырга мөмкин. Беренче тапкыр килүем түгел, балыклары бик тәмле. Алган имәлектә, менә бүген дә алдым. Ничек алар балыкларын сөйлисез? Ну, бездә юк идандылар. Икенче ай бер ашысы килә. Беренче генә алып алды. Но бездә юк, без үзебез Менделевскийдан килдек. Алган булгач беләбез, аның вкусный, нормальный. Нинди балык алдыгыз менә бүген дә? Кемне сыйлыйсыз? Кем будете угощать? Шавычы алдым. Хатынны дип бүтән кемне. Очень вкусное все. Но я больше предпочитаю все-таки красную, слабосоленая. Она вот отличается от магазинной, очень вкусная. Ярминкә күргәзмә көн сайын Green сәүдә үзәгендә 1-нче катта 11 сентябрьгә кадәр эшләячәк. Камчатка ярларыннан диңгез деликатеслары белән якыннарыгызны сөендереп калырга өлгерегез. Әмит сезнең исегезгә төшерәм, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора. Вакцина ясатырга ашыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Выставка головных уборов из меха, фетра, валеной шерсти. Модели европейского качества на любой вкус по доступным ценам. Набережные Челны. Выставочный центр «Экспокама» с 7 по 12 сентября. С 6 по 11 сентября долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ «Грин», 1-й этаж.